Хайырлы көн мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген атнаның иң кадерле, иң мөхәддәс җомга көнендә сезнең белән эфирда мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Олы йөрәкле кешеләр белән таныштыруыбызны дәвам итеп, бүген сезнең игътибарыгызга Игә илтүче юл тапшыруының чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Апас районында яшәүче Җәмил Хайруллин һәм Лилия Насырова башта бер туган 3 баланы, соңрак тагын бер гаиләдән булган 5 баланы тәрбиягә ала. Яна, Андрей, Лилия, Ксения, Алексей, Светлана, Леонид, Кириллга кайгыртучан, игътибарлы, җаваплы һәм яраткан әтияни булыр өчен нинди кыенлыклар белән очрашканалар. Лилия ханым белән Җәмил әфәнде күп балалы һәм тату гаилә төзү серләре белән уртаклашыр. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Игә илтүче юл тапшыруы безне бүген Апас төбәгенә алып килде. Төрле катлаулы язмышлы балаларга гаилә бәхете бүләк иткән олы йөрәкле, киң күңелле кешеләр белән танышабыз бүген. Лилия Насырова һәм Җәмил Хайруллинның ишле гаиләсе безне бакчада каршы алды. Менә балалар һәрбер нәрсәне дә шушы хезмәт куйганнан соң гына инде безгә менә агачларга да, үсемләргә дә һәрбер нәрсәгә дә тәрбия кирәк, эшләргә кирәк. Шулай бергә эшләгәчтен бик матур була, һәр вакытта шулай бергә эшләгәч күңеллерәк тә була. Җыеп алып күзектә, Алла Тәгалә рәхмәт ярдәм белән инде бергә матур гына итеп, тавыннар артында аларны ризыкланырга насыйп әйләсен һәр кайсыбызга да. Шаулап гөрләп эшләгәннән соң табын артына җыелышып утыруы үзе бер рәхәт. Әдәби балаларны Алла Тәгалә биргән нигъмәтләр белән хәзер сыйланыйк. Бисмиллах, Аллаһумма барик лана фи вадина хайрамин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тәмле булсын. Шулай гөрләп торган ишле гаилә бәхетенә бер мизгелдә генә ирешеп булмый. Сикәлтәлегенә түгел, бормалы, катлаулы тормыш юлы үтәргә туры килә. Уртак балаларын югалту кайгысын, Лилия ханымның үзенең мөгъҗиза белән генә исән калуын, гаилә изге ниятне тормышка ашыру өчен Фатиха дип кабул итә. Безнең менә Җәмил белән уртак балабыз турга тиеш иде. Һәм менә без бала көткәндә Җәмил белән берлектә әле үзебезнең бала янына тагын бала алу нияте белән менә икебез дә шуны теләп, шушы ният белән яшәдек. Ләкин Аллаһ Тәгалә үзебезнең балабызга турга насыйп итмәгән. Бик кыенлык белән генә, көч-хәл белән мин исән калдым. Аллаһ Тәгалә менә шушы балаларны тәрбияләргә дип исән калдыргандыр инде. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең бер нәрсәсе дә юкка гына түгел бит. Һәр нәрсәдә дә хикмәт бар. Һәм терелеп, бераз аякка басып тернәкләнгәчтен матурмайды. Безнең дә әле ният бар. Без әзермәдик. 2017 елда бер туган 3 баланы, 2019 елда бер гаиләдән булган 5 баланы тәрбиягә алалар. Бу фоторәсемнәрдәге балалар менә шулай ихлас елмаеп торсын өчен никадәр көч түккәннәрен Җәмил әфәнде белән Лилия ханым үзләре генә беләләр. Кечкенә кызлары Лилия белән тәүге очрашуларын Лилия ханым әле дә тәэсирләнеп искә ала. Яшь ярымлык бала «Мин синең әниең» дип дигән сүзләрне ишетүгә үк елаудан туктый һәм чытырдап булачак әнисенә ябыша.
Иң беренче бу күзләрдә курку тулган иде. Хәзер ул елмаеп, миңа ышанып, тәтигә ышанып, шатланып, мәктәптән дә кайтып керә, кая булса да, барса да кайтып керә, елмаеп, шатланып, әйбит кызым. Кояш янында җылылык, ана янында изгелек. Бу йортка кергәч үк чисталыкка һәм кулдан эшләнгән матур әйберләргә күз төшә. Гаиләгә килгән балалар да шуңа игътибар иткәннәр икән. Пөхтәлек сакларга һәм матурлык тудырырга үзләре дә өйрәнгән инде алар. Бергәләп үрә торган келәмнәренә миңа да өлеш кертү бәхете елмайды. Ала-кола кисәкләрдән тырышлык куйгач, нинди матур келәм барлыкка килә икән. Бәхетле гаилә төзүдә һәр берсенең тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Кайтканда бу балаларда гаилә модуле юк. Һәм менә шушы модульне булдырып, без бер гаилә, без бердәм, без дус, без тату һәм без бергә дигәнне аларга бирергә күп кешеләр кирәк булды. Һәм әлхәмдүлилләх, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән без монарга ирештек. Балаларга яхшы ана булырга аны үз әнисе өйрәткән. Катлаулы тормыш хәлендә калган балаларны гаиләле итү гамәлен дә хуплый ак әби. Әнисенә булган ихлас хисләрен Лилия ханым җырга сала. Кул эшләренә хирислыгы да әнисеннән күчкәндер. Бәндә гомер иткәндә күп тапкырлар Раббыбыздан сынала. Кемдер үтә алса сынауларны. Кайберәүләр сына, ялгыша, менә китә елау, бәргәләнү, ялгыш адым, зина, хәмерләр, шәлперәмә килә кырган хыялларда. Югыйсә бит бар да хыялдаша. Гаиләсе бар, эше, балалар, аннары барсы бергә. Бер мизгелдә бар да юк була. Эш тә бетә, гаилә дә таркала, янәшәдә кала балалар. Тик алар да никтер кирәк түгел. Салкын караш, каткан бәхерләр. Балалар, алар көтә әле, тик эзлә соңгы өметләр. Бит бала тели назланырга, сыенырга җылы кочакка, тик бер Аллаһ белә, назлар өчен кем кочак ачылыр шул чакта. Нәни күңел тели назланырга, иртә иркәләнеп ятырга, чәчтән сыйпап, биттән үбеп кенә көтеп ята кергәнен әни уятырга. Я Аллаһым, шөкер кылам сиңа, күңелгә салдың назлар. Бар, алып кайт, ярат, назлы диеп, җиһанга тулды язлар. Бер күрүдә бик яраттым кызларны да, кулларны тотынып кулга. Тәвәккәл кылып Аллаһка, кузгалдык кайтыр юлга.
Ихласлык, изгелек, фидакарлык кебек күркәм сыйфатлар ана сөте белән Марат һәм Люциягә күчкәндер. Сайлаган һөнәрләре дә шул турыда сөйли. Икесе дә медицина хезмәткәрләре. Әтиәнебез шундый алы, йөрәкле, мәрхәмәтле булганга, без алар белән бик горурланабыз. Тыныш кабул иттек. Ничектер алардан шундый саваплы эш керткән кебек булды. Бергә анара төрле сайтлар карап, бергә эзләдек, ярдәм иттек. Ничектер сразу балаларны да яраттык, кабул иттек. Үзебезнең кебек. Каршы килмәдек бердәй. Алар инде оныклар белән сөендергәннәр. Әти-әниләрен, сиңел энекәшләрен сагынып, мөмкинлек булган сайын кунакка кайталар. Вакыт булган саен кайтырга тырышабыз, ярдәм итәргә. Һәм дә инде әти-әнине күрергә, энекәшләр Көтеп торалар. Тәнешкәләр пешерер, мунчалар ягып, бергә шушында бер киләбез. Җәмилә бит безгә үзебезнең әтибез түгел. Менә бу балаларны да кабул итте, һәм еще безне дә үз балаларына кабул итте. Менә гел безне көтеп тора, шуңа җаваплылык белән. Менә даже расстояниеда да ул безне кайгырта. То есть телефоннан әни белән сөйләшкәндә дә балалар ничә кайчан кайталар дип менә шуны бик тә приятно безгә. Лилия ханымның кияүе Илнар бөтен эштә ярдәмгә килә. Бу бик тә бәхетле йорт. Унда балалар бик шат, аларның барысы да бар. Алар унда әни, әти мәхәббәтендә кыенып яшиләр. Алар аны күптән күрмәгән. Алар хәзер үз-үзләрен кеше итеп тыя алалар. Шунысы иң мөһиме. Зур гаиләгә ярдәм артык булмый. Каядыр барырга туры килгәндә, бер генә машинага сыешып бетмиләр. Шуңа күрә 2 рейс ясарга, яисә бүлешеп барырга туры килә. Ләкин гаиләдә зарланып яшәргә өйрәнмәгәннәр. Туганнарыбыз да ярдәм итте менә мондай бу ниләр өчен дигән. Һәрберсе дә Аллаһка шөкер, менә бүгенге көндә дә булышалар яннарыбызда. Һәр вакытта да аны монда килгәндә безгә булар ярдәм күрсәтеп торалар. Бик хезмәткәрләр бар, мәчеттә хәзрәтләребез бар, религияләре алар белән киңәшеп, ничек дөрес итәрме, юкмы дип алар белән киңәшеп шулай торганнары bütün kişi bütün barısında bilip bitirelim. Her birimizde öz derecesi. Şu an böyle şu an birge. Hakimiyette buluşa dip bilen değil mi? Hakimiyette buluşa. Hem ayrım şahıslar da var, yani daimi revişte yardım edip kilisiler. Onlar da var. Bir üzüksüzüne bağlı algan günden alıp yardım edip, tam işe yardım edip kilisiler var. Allah Teala ecir sağlık var mı senin? İki dünyada bir hıssalatı yaşayık nasip etsin. Балага мирас калдыруга караганда, аны эшкә өйрәтү файдалырак. Җәмилә фәндә балаларны хуҗалык эшләренә өйрәтә. Мәктәптә үткәрелә торган конкурсларда, иҗтимагый эшләрдә гаилә башкаларга үрнәк булып тора. Актив булу балалар өчен дә бик файдалы. Малайлар робототехникага бик теләп йөриләр. Робототехниканың программасы анарсын телефонны мәктәпкә алып барам. Шунда роботка күчерәбез шул программаны. Көн сайын 4-5 тапкыр табын артына 10-тәдән артык кеше утырганда, ашарга, эчәргә әзерләү нинди зур эш икәнен күз алдына китереп карагыз инде. Аш су бүлмәсендә дә өлкәннәр белән бергә балалар да кайнаша. Әмма булган икән. Кара. Ой. Тәмлеме? Әйе. Салатын заправить итәргә буламы? Әйе. Молодец. Менә шушлай иттереп без балаларга бөтен хезмәтне өйрәтергә тырышабыз. Әнисе белән, әниләре белән бергә. Барлык нәрсәгә өйрәнергә тырышалар. Молодцылар. Нәрсә кушабыз, шуларны тырышалар мин дә дип киләләр. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Лилияләр бала алабыз дигәчтен, алар минем белән дә киңәштеләр. Ничек иттербез икән апа? Син нәрсә дип әйтәсең дип. Мин инде риза булдым.
бик әйбәт, бик яхшы гамәл диде. Андан соң инде менә беренче балалар вакытта әле мин монда яшәмәдем. Менә бу соңгы 5 баланы алып кайткачтан мин монда килдем. Үземнең өйдәге балалар белән сөйләшеп, ул балалар инде әнием бер сүз юк, булышык, ярдәм итик дип, менә мин хәзер монда яши башладым. Өйгә дә кайтып киләм. Монда да менә гел монда инде күбрәк. Кара күрсәләп анышлымында. Маш кисән мотор иттереп бите. Менә син токмаш ашы яртасыңмы? Менә үскәчтен үзеңгә шулай кисерсең, яме Ирен апаңнан. Мотор килеп чыга. Субханалла. Розали апасы тегү эшләрендә беренче ярдәм күрсәтә икән. Мәйтәм Лилия, ничек алай? Ул вакытны әле кечкенә бала иде бит. Мәйтәм Лилия, бик бит инде ул ответственность. Мәйтәм мин андый эш эшли алмыйм. Но мәйтәм мин сиңа ярдәм итәм. Тегергә кирәк булса, нәрсәдер. Морально хотя бы поддержать. А былай мәйтәм мин балалар белән булдыра алмыйм. Мин ул вакытны исем китте. Ул миңа әйтмичә шыпыртны. Ну ул нәрсә уйлый? Ул аны булдырмыйча калмый. Потому что ул шундый кеше безнең. Нәрсә уйлады, задумкасы. Всё. Җиргә җиткергә ярата инде. Әйе, до конца, до победного. Без булдырабыз. Һәрбер йөрәкнең үзенең ачкычы бар. Һәм бу ачкычны таба белеп кирәк. Һәм һәрбер йөрәк ул бер генә ачкыч белән дә бикләнмәгән. Бу балаларныкы именно менә нәкъ шушы балаларның йөрәкләре ул берничә ачкыч белән бикләнгән йөрәкләр иде. Чөнки булар төрле мехнәтләр аша, төрле кыенлыклар аша. Менә бу йөрәк ачылган йөрәк түгел, бу бик каты йомык йөрәкләр. Һәм менә шушы йөрәкләргә менә матур сүзләр аша гына, күңелдәге җылы аша гына, мәхәббәт, наз аша гына менә бу йөрәкләргә ачкычны яратып була, йөрәкне ачып була. Әлхәмдүлилләх, biz bu ачкычларны таптык дип буладыр инде. Чөнки алар бүгенге көндә һәр барчасы да шат күңелле, ачык йөзле, әтием, әнием дип изгәләнеп, безне бик яратып торучы бүгенге көндәге безнең балаларыбыз. Бу тапшыруны әзерләгән көннәрдә гаиләнең тагын бер шатлыгы артып куйды. Тәрбиягә алган иң өлкән кызлары Яна, Ясминә үзе әни булды. Лилия Насырова һәм Җәмил Хәйруллин гаиләсе шулай итеп тагын бер оныкка баеді. Бер көнлек мал-мөлкәт туплау максатын түгел, балаларны бәхетле итү нияте белән яшәгән бу гаиләгә татулык, иминлек һәм тәүфыйк теләп калабыз. Бүгенге менә шулар иде. Тапшыруыбыз Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәм белән эшләнде. Барыбызга да яңа туган һәр көнгә сөенеп, тормышның тәмен тоеп яшәгән насыйп булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.